Дәүләт йылышы Курултай баласагы хугыш йылдарына тура килгәндәргә мөһим статус бирү тураһында закон карана. Нинде ташламалар карала законда? Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Дәүләт йылышы Курултай депутаты, Республика ветерандар советы рәисе Валерий Шарипов. Валерий Мөхәммәтович, һаумыгыз. Саумысыз. Шулай итеп, хугыш осырында туган балалыгы шул усырга тап килгән балаларга айрым статус бирү ул күптән көтелгән закон. Шулай бит? Шулай. Касандан башланды был закон тураһында һөйләшүләр? Итләйбез берничә ел элек, шулай бит? Менә мин ветераннар арасында бит инде күп еллар эшлим. Күпме эшләгән елларда ул мәсьәлә гел булды бит инде, тел өстендә булды бит инде. Без үзебез ветераннар сөйләшә идек. Россиядә бит инде Дума ул бит мәсьәләне карарга әле бүгенгә хәтле карамаган. Ул Россия миндә булырга тиеш иде. Федераль кимәлдә булырга тиеш. Менә шуңа бит инде көтеп күп регионнар, менә крайлар, ниләр, областлар бит инде һәрбер менә безнең республика үзләренең менә аларның бит кемнеңдер Дума, кемнеңдер собрание, безнең менә Курултай бит инде закон кабул итәләр. Һәрберсе төрлечә бит инде бер единый менә безнең бит бар закон о ветеранах, Россия законы. Башкортстанда бит инде о ветеранах войны, труда и вооруженных сил бит инде. Монда безнең республикада специально теге сугыш балалары дип закон булып чыкты бит инде. Ул нигә керәләр? 22 июньдә 1927 елдан башлап 3 сентябрьгә 1945 елга хәтле туган балалар турында закон. Менә ошоны кызык. Ни өчен тап ошо осыр алынды? Ни өчен 27 елның башы һәм 45 елның авагы түгел, әнәк 22 июньдән алып 27 елның 45 елның 3 сентябрьгә тиклем. Менә шутлап карыйк. 22 июнь 27 ел 41 елга әйткәндә ул көнгә бу балага 14 яшь тула. 14 яшь тулгач 23 июньдә ул баланы ремесленный училищега уже һөнәрлек училищеларына бүтән эшкә керәлә ул. Сугыш башлангач, анда бит инде сугыш законнары башлана. Шуның өчен бу балалар сугыш балалары булып чыга бит инде. Алар уже самостоятельно эшли башлыйлар. Калган менә нигә 3 сентябрьгә хәтле безнең Дума закон кабул итте. Икенче дөнья сугышы 3 сентябрьдә тамам булды дип. Элек 2 сентябрьдә дип әйтәләр иде. Шуннан былтыр аны кабаттан карадылар да әйттеләр 3 сентябрьдә дип. Шулай итеп 3 сентябрьдә туган балалар бу санга керәләр. Димәк, хугыш башланганга тиклем 14 яше тулмаган балаларны һәм хугыш осырында туган балаларны индерәбез бу категорияга һәм хәзер төп һорау: нинди льготалар, нинди ташламалар каралган бу хугыш осыры балаларына? Төрле төбәкләрдә төрлечә бу мәсьәләгә киләләр. Безнең закон буенча медицинское обслуживание, внеочередное дип әйтелгән медицинское обслуживание. Шуннан әгәр хәзер бит инде сам иң яшь балага 75 яшь. Менә 3 сентябрьдә 75 яшь тулган балалар иң төбәк була бит инде. Менә мин июньдә тулган бала, 19 июньдә мин керәм сугыш балаларына. Ни бит инде ул 3 июньнән 3 сентябрьдән үткәннәре кермиләр бит инде. Хәзер ул балаларның саны артмый, кими генә бара. Шуның өчен тагын бер мәсьәлә була. Хәзер бит инде яшь тә зур. Менә әгәр зуррак балаларны алсак, менә 27 елдан туган балаларны алсак, аларга бит инде 83 яшь була. Кемгәдер социаль яктан
балалар бик ни булса бит инде эшлиләр. Шуның өчен кайбер ниләрне, әтиләрен, әниләрен, булган әтиләрен, әниләрен социаль учреждениеларга, безнең бит инде төрле районнарда, шәһәрләрдә ондай учреждениелар ветераннар өчен бар. Карттар йорты дип әйтәбез. Картлар йорты, онда яшейләр, онда медицина ягыннан да карыйлар бит инде. Шуның өчен олай әйтеп булмый инде, что бөтенесе дә дип инде. Ягъни медицина хезмәтләндерү сираттан тыш һәм сираттан тыш шундай социаль оешмаларга урынлаштыру мөмкинлеге. Бер тапкыр бирелә торган финанс ярдәмына килгәндә. Өченче мәсьәлә, ул республика башлыгы карамагына. Ул указ белән нитергә тиеш суммасын кабул итәргә тиеш. Онда безнең 90 меңгә якын кеше, булай әйткәндә 89,195 кеше. Бу хугыш усыры балаларына калган ветераннар. Шул менә 22 июнь 1927 елдан менә мин әйткән 3 сентябрьгә хәтле балаларны безнең пенсия бүлеге олар шутлаганнар. Олар да бит бар инде безнең бөтен язмалары, олар да бар. Олар менә безгә 1 январьга шул хәтле сугыш балалары бар дип биргәннәр бит инде. Монда тагын нәрсә әйтергә итәм. Менә мин ветеран труда бит инде. Ветеран труда булгач, мин закон буенча хөкүмәт миңа 400 сум бирә бит инде. Даруга, юл хакы бит инде, шунда шулай дип әйтәләр, дорожный дип әйтәләр бит ветераннар. Ул хакны алам бит инде мин. Ул бер Ради Фаритович указ иткәч, бер нинди нидә ущемление да булырга тиеш түгел. Ягъни шул ук кала. Шул ук кала, бу бер мәртәбә ничек менә нинди орага мин әйтәлмим. Монда әйтелгән единовременное дип әйтелгән. Касан булыр ул түләү? Ул түләү менә закон бит кабул иткәч 10 көннән басмага бит инде печатькә бирелә. Печаттан соң инде указ әле указ юк. Монда бит 2 документ булырга тиеш. Безне бит бөтенесенә документ бирергә тиешләр. Ягъни хугыш усыры балаһы дигән танытма булырга тиеш. Танытма булырга тиеш. Монда кайда бирелә? Социаль оешмалар тарафыннан. Ул әле менә шушы закон белән нигә безнең хөкүмәткә нитергә бирелгән инде ничек закон буенча оларга тапшырылган. Олар формасын расларга тиешләр, бөтен нәрсә язылырга тиеш, ничек регистрация булырга тиеш, бөтенесен раслап, оларны безгә ветераннарга таныштырырга тиешләр. Без озак бит инде безнең бар министерство бар бит инде теге русча әйткәндә семьи, труда, вооруженных сил, правоохранительных органов. Гаилә һәм социаль яклау министрлыгы аша димәк. Шул монда хәзер бит инде тормыш шәбрәк бара, тизрәк бара. Шуның өчен многофункциональный центр дип атала бит инде. Онда да гариза язалабыз. Шуннан бөтенесен безгә әйтергә тиешләр ветераннарга. Но без менә мин Республика Совета председателе буларак безгә иртәрәк нитеп бездә бөтен 70 безнең бөтен республикада һәрбер шәһәрдә, һәрбер районда безнең оешма бар. Олар безгә дә мөрәҗәгать итәләр. Без бөтенесен әйтеп, тикшереп, ярдәм итәчәкбез. Чөнки уларның сынапта әйттегез, иң яшенә 75 яшь, уларга без бuna ошо танытмаларда аларга, үзләренең хокукларын якларга ярдәм итәбез. Ярдәм итәбез. Без аның турында әллә кайчан уйлап торабыз бит инде. Берсендә без читкә игътибарсыз калдырмайбыз. Валерий Мөхәммәтович, бuna был закон сынапта күптән көтелгән закон. Кемесендер бәлки үкенеследер, кемесендер ул һөйнесле закон. Бу закон бuna безгә ни өчен кирәк бүген? Менә мин үзем бит сезгә әйттем, что миндә ул нигә керәм дип.
яш бора хәзер бит инде моральный яктан. Менә күп кеше әйтте, безгә ди аның акчасы да ни түгел дип инде Ради Фаритович белән онлайн безнең очрашу булды. Былтыр июнь айларында. Шунда ул мәсьәләне күтәргәндә әйттеләр безгә ди, аның удостоверение булса безгә шул җитә дип ветераннар әйттеләр. Ради Фаритович әйтте, юк ди, әйткәч ди, бысында әйтергә кирәк ди. Ул да мәсьәлә бит азак килеп чыга ди. Менә материальный яктан шуны да карарга кирәк дип. Шуның ул поручениялар биргәч, менә аны да карый башладылар бит инде. Әгәр ул булмаса, кайбер ветеран может быть, бит инде барыбер бит мин сезгә әйттем, мен дә менә хезмәт ветераны булып, мин определенный айрым ташламалар бар, шулай бит. Бар. Но кешегә бит әгәр менә бу указ белән акча бүленсә, Бұл айрым статус, шулай бит. Айрым статус. Біз бұна ұшы балалардың заманында илебезгә зур еңел килтерүгә индергән өлешен баһалайбыз һәм уларга үзебезнең игътибарыбызны күрһәтәбез һәм ихтирамыбызны күрһәтәбез, шулай бит. Элек бик күп масса җыелыша идек, сөйләшә идек. Хәзер андый очрашулар пока тынып торды. Менә 9 майга әгәр ширләр кире китеп, шуннан без очрашып, нитеп, ул бәйрәм була бит инде. 22 июнь ул бит инде елына бер хәтер көне. Ул көн икенче төрле бит инде. Бу бәйрәм түгел бит инде, ул кайгы көне. Чөнки күп кешенең безнең республикадан бит күп кешенең әтиләре, әниләре китеп, яшь ниләр сугышка китеп, күп кеше бит кайтмады. Булай әйткәндә, икенче төрле яшәр идек, әгәр шул сугыш булмаса. Димәк, без 9 май көндә сынапта һәм 22 июньдә үзебезнең якындарыбызны, гаиләбездә булган картай олатайларыбызны, өләсәйләребезне хөрмәт белән искә алырга тиешбез. Һәм шуның менән без үзебезнең улларга булган ихтирамыбызны, мөнәсәбәтебезне күрһәтәбез, шулай бит. Әлбәттә. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт, уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты, Республика ветераннар советы рәисе Валерий Шарипов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.